Кичә Мөслим районы Үрәзмәт авылындагы елгадан ир-атның мәетен чыгарганнар. Аны ярдан 60 метр ераклыкта 5 метр тирәнлектән табып алганнар. Су әле салкын булу сәбәпле бу кешене көзән җиргандыр диләр. Андый чакта кеше башкаларны ярдәмгә дә чакыра алмый. Узган пәнҗешәмбедә Кукмара районының Лубьян елгасында ярдан нибары 2 метр ераклыкта 18 яшьлек егет батып үлгән. Аномально жаркий май в скором времени подтолкнет граждан и горожан к водоемам. Куены сезоны рәсми рәвештә 1 июньнән ачыла. Казанда 5 пляжны әзерлиләр. Локомотив, Түбән Заречье, Зәңгәр күл, Аккош күле һәм Комсомольская күле. Хочу призвать горожан. Су кыйны сезоны ачылгач, нәкъ менә муниципаль пляжларга барырга киңәш итәм. Узган ел коткаручылар 21 кешене, шул исәптән 5 баланың гомерен саклап калалган. 119 кешегә беренче ярдәм күрсәтелә. 27 майга кадәр пляжларда махсус комиссия йөриячәк. Водолазлар су астын карап чыга, ком һәм су үрнәген алалар. Пляжда коткару җиһазлары бармы юкмы икәнен аларның төзеклеген тикшерәчәкләр. Куены сезон дәвамында иртәнге 9-дан кичке 8-гә кадәр рәсми пляжларда табиблар һәм коткаручылар кизү торачак. Рөхсәт ителмәгән урыннарда су кермәскә сак булырга чакыралар. Узган җәй Казанда 18 кеше батып үлгән, республика буенча суда 64 кешенең гомере өзелгән. С 1898 года Су кыйнырга әле иртәрәк 1898 елдан бирле мондый эсселек булганы юк иде диләр. Су керергә теләүчеләрне дә аңларга була. Сез пляжларны, әзерлек эшләрен тизләтегез. Статистика буенча суда үлү очракларының 80% җиһазландырылмаган һәм тыелган урыннарда кыйну сәбәпле килеп чыга. Мына бүгінгі күнде су салқын, температура 30-дан артық тұра, су салқын. Реакция, организм реакциясы судорога һәм беренче алмыйсың. Рөхсәт ителмәгән урында су кыйнган өчен 1000 ярым сумга кадәр штраф та яный. Илдар Сафиуллин, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.